Моңаршы юғалғаннарда бұл нәрсе бар. Ярар, әйдәгез торабыз. Без китәбез. Қоя китәбез. Сез килгән җиргә. Дустың джунглида качты. Майкл, ул китеп барды. 아들을 잃어버려서 찾아러 가는 거야. Валт! Безгә нишләргә? Аны көтәргәме? Нишлисең? Аңа дустын табарга булышам. 왜? 무슨? Сусадыңмы, этем? Су эчәргә яратасың? Ярар, эч. Киттек. Җыен әйдә. Кая барабыз? Сәйит, Монда якында. кая барабыз? Ни уйлыйсың? Эшкә керсәң буламы? Моны кайчан ясадың? Бу синең өчен. Рәхмәт. Зинһар. Гафу ит. Аны үзең белән гел йөртәсеңме? Ул минем белән, чөнки яклар кешем бар. Анна, 1 сәгатьтән артык вакыт үтте. Бәлки, бара торырбыз. Бераз ял итсеннәр әле. Әйе, ләкин башкалар килсә. Ул адашты. Мин адашмадым. Алайса әйт әле, Понс де Леон, безгә кая барырга? Ярар, дахи. Син кая барыр идең? Мин синең белән. Мин монда Эк әфәнде килеп юл күрсәтүен көтәм. Дустың качмаган булса, Эко монда булыр иде. Шулай түгелме? Ләкин син аны җиңел генә калдырып киттең, ә? Майкл үзе һәм баласы турында гына уйлый. Ә мин үзем турында уйлыйм. Шулай уйлаганыңа шатмын. Сине кабат күрермен дип уйламадым.